yazıp bara başladım. Büyük küp toylar dersten de şu avutadım. Atnağa ikişer tapır jeyken değil mi? Jeyken atnağa ikişer tapır. Hücumga İkişer şimdi- tapırda var bulganı buldu. Kaçan? Şişer tapırda bulganı var buldu. Mene iyulda indi. Uraz ayları anda bik tege özüm de sikirnerge bik tırışmayım anda aylarda. Tege bik alınmayım. Anda toylarga uraz ayı bulgaç. Ana bir saklara kerek, tuturga kerek uraz aslında. Mene indi baribir toylar ötkereler. Elbette Ruslar şaltıratalar. Amne yangi yıl jite yangi yıl bayramlarında ötkärersiň misin? Onda şakaralar mı? Kışma Şakaralar, bayda hazır. rahmanda bir Kışma bay- ekiyetiga bay bolamatar. Mene min Kışbabay degenden 3 yıl boyu boğayında Salik'te Kışbabay buldum. Bağlar bakşalarında. Bağlar bakşasında Tatar Urus kışma bayı mı? Tatar Urus Kışbabay şunday nersege baram inanda evet. Mene Kışbabay bet ol bilmem indi. Şolay şunday күзаларыма келіп басам менің бала шақта да шулай шаналар бетінде балалар. Мына шаналар ел сайын барам, мен ел сайын барам, көрем аларны. Алар уже көбісі өскеннер. Уже көз қарашлары біраз икенче. Әлбәттә уже кімдер шамый башлагандыр бәлки киридән кайтарам шу шану хисләрен. Күзләрен күреп, тагында сөйенеп, аларның менә шушы елмаюларын без сине көттек диләр, менә үзе ни тора. Аны аңлатып бетерек түгел. Бик рәхәт шушы бүләкләрне өләшүләр, шигырьләрен тыңлауларын аларның. Инде әлбәттә ышанмаучылар да бар, аларга ышандырырга тырышасың инде, актерлык, шушы ниләрен күрсәтергә тырышам. Ну, көтәм бик тә көтәм яңа елын, ала бирсә шушы Кышбабайны тагын күрсәт Кышбабай Костюмы бар инде, костюмы бар, костюмын алдым, киездекләр белән киеп, әле хәтта китеге елны крышадан да Кышбабай булып төшмәкче идем. Түбәдән төшмәкче идем. Сен экстрем яратасың инде син. Яратам әлбәттә, экстрем яратам. Төштем мен түбәдән, ләкин Кышбабай киемен киммичә төштем, просто 5нче этаждан төштем. Үземнең теге карадым, ничегрәк икәнен, бик ощущение теге атмосферасы вообще икенче, ишектән керү һәм тәрәзәдән керү. Ну, сак булырга кирәк, аны белергә кирәк. Теге мине бәйләләрдә төшеп киттем түгел, әлбәттә егетләр өйрәтте башта, менә Альпинистлармы сиерсең? Альпинистлар үземнең егетләр. Менә шулай Айнур тегеләй тергә, булай тергә дип әкрен-әкрен төштем. Классно, бер сөйләткәндә классно, хәтта кәле егетләр үзләре төшеп, менә теге елны сакаллары менә шушы роликка кереп чорналган иде. Яна аны ничектер вакытны сузып, сакалларны кисеп биргәннәр инде алар. Куркыныч, барбыр куркыныч дисәң дә, гомер бер генә бирде, аны сакларга кирәк, инде бик сак кына, бик нигенә эшләргә кирәк. Тагын нинди өлкәләрдә үзеңне күрергә теләр идең? Нинди өлкәләрдә? Әлбәттә, Яшь вакытта амбициялары зур була бит инде, теләкләр, планнар да. менә үземне иҗат юлында күрәм, бик зур сәхнәләргә дә чыгасы килә, әлбәттә, ала бирсә. Алып барасы килә зур мәҗлесләр, зур бәйрәмнәр. Ниндидер бәлки менә телевидениега, бәлки кем белгән, анда чыгып бәлки булыр, ала бирсә. Гомумән менә бәйрәмнәр өлкәсен ташыйсым килми, иҗат юлын дәвам итәсем килә. Шигырьдә язам дидең әле син? Менә шигырь кайбер чагында теге алай утырып прям төпләп шигырь язганым юк, но менә кайбер чагында булып ала бит ул, килеп ала теге ниндидер күңелләр, менә ниндидер настроение булып ала шундай. Менә армиягә бардым, мен аны кем уйлаган инде шигырь язып утырмын мен анда дип. Вакыт булганда мен аны тиз генә яздым да үзеннән-үзе шигырьгә тиештә булмыймча, то есть теге максат куймыйм төп менә шигырь язарга дигән. Менә әгәр дә килеп чыга икән, бәлки язылыр. Дустым Тахир Асылгәрәй, Аллага шөкер, җырларны ул миңа язып тора. Көйләрне, җырларны, сүзләрне гомумән ул яза. Күп менә җырларымны ул язды дисәк тә була. Җырлау нәрсә өчен кирәк сиңа? Шулай күңел хәләтеме? Шулай ук миңа рәхәт, җырлаганда миңа рәхәт. Нидер шулай ук. Ягъни син теге кухняда бит инде кемнәрдер анда аш пешергәндә өйдән мөгрәп җыри. Ул дәрәҗәдән узып киткәнмен син. Мин гомумән кичкенәдән биле җырлап битмен. Мен аны теге ничек дип әйтим? Менә бар иде инде шундый үз кичкенә чагында, сәхнәгә чыгып, менә шулай җырлыйсы киләдер. Җырлыйсы киләдер, хыялымда калды ул минем.
һәм мала берсе шушы хыялларга омтылырга тырышам. Әле җырлыйсылар алдыдыр дип ышанып калам. Менә бер генә ни бар инде ул алып бару белән җырлау әлбәттә икесе бергә бераз кыенрак дисәк тә була, чөнки Тулыландыра турмусың бер-берсен? Тулыландыра Комплект. мәҗлесләрдә җырлыйм, алып барам. Хәзер бит шулай таләп итәләр, ялгышмасам. Алып баручы җырласын да, сөйләсен дә, биесен дә. Әйе, күбесе шулай сорый, но әгәр дә алып барып җырлаганны, җырлауны икенче кеше җырласа, минемчә ул яхшырактыр да. Җырлый алам әлбәттә, җырлыйм ансы, ләкин Үз җырларыңмы, халык җырларыңмы? юк, үз җырларымны бик сирәк җырлыйм. Гомумән нинди җырлар башкара, менә халык күңелендә яткан, халык инде белгән, халыкның күңелендә уйный торган, җырлый торган җырларны күбрәк җырларга тырышабыз. Күңелеңне нәрсә белән ничек баетам дидең әле син? Менә шу мәдәни өлкәне, концертлар карыйм дидеңме, театрлар, спектакльләр? Тырышам инде әлбәттә, менә концертларга да йөрештерергә тырышам. Син актив рәвештә интернетны кулланасыңмы? Интернетны мин ничек Менә кулланам? каян беләләр сине? Кая реклама бирәсең? Күбрәк ничек әйтим, сарафан радиодыр. Соңгы арада сораштыргалыйм. Әйтәм, каян таптыгыз соң мине? Каян белдегез дигәч, күбесе әйтәләр, менә сез алып баргансыз анда, минем танышымның, минем туганымның. Менә сезне күрергә буламы шулай бәйрәмдә дип әйтәләр. Кайбер чагында шалтыраталар, акчасы бәлки әзрәк булган кешеләрдер дә. Төрле менә авырлыклар була тормышта. Ләкин аларны да бәйрәм күрәсе килә. Һәм алар мине күрәсе килә, әлбәттә, шушы бәйрәмдә. Инде мин аларга барысы да акчага бәйләнеп калмасын дим менә бу тормышта. Барысы да акчага бәйләнеп калырга тиеш түгелдер дә ул. Мехрибанлык булырга тиеш, ярдәм Мехрибанлык итү. әлбәттә булырга тиеш. Чөнки акча ул бүген бар, иртәгә юк. Иң беренче булып, кеше булып калырга кирәк. Күпме эшләсәң дә, күпме акча эшләсәң дә, күпме. Ничә яшь сиңа бүген? Миңа бүген 25 яшь. 25 яшьлек егетнең фикерләре бу җәмәгать. Игътибар итегез. Дәвам ит фикереңне. Күпме эшләсәң дә, нинди бәйрәмнәр үткәрсәң дә, кем белән сөйләшсәң дә, кем белән аралашсаң да, һәр вакытта да кеше булып калырга кирәк. Бүген ул, иртәгә ул, теге менә мин мондый әллә кем булдым, хәзер сезне оныттым дигән әйбер булырга тиеш түгел. Нинди бүген син, иртәгә дә шушындый булырга минемчә тиештер. Туганнарны әлбәттә, дусларны һәр вакытта да хөрмәт итәргә, әтиән маска, гомумән шушы тормышта Аллага шөкер дип яшәргә кирәктер минемчә. Туйларны күп алып баручы буларак, татар туйларын бигрәк тә син аларны киләчәктә ничек итеп күрергә теләр идең? Тискәре һәм уңай яклары. Туйлар менә Мәсәлән, кемдәдер катнаш туйлар ошамый. менә Бер телдә генә үтсә иде дип тели. гомумән Ләкин үткәрә алмыйлар. Казан егете булсам да, кайберләр миңа ышанмый, Айнур син дә Казан егете түгел бит ди. Мен әйтәм, ни өчен син ди татарчаны бик яхшы беләсең ди. Үз туган телемне бик яратам. Мин татар егете, мин Казан егете булсам да, татар телен киләчәктә дә күрәсем килә. Онытылмасын иде татар теле. Шулай ук киләчәктә дә 5 елдан соң да, 10 елдан соң да татар теле булсын менә дигән теләктә яшим. Теге дөрестән дә урыслашып бетмәсен иде безнең татар милләте. Туйлар инде. Туйлар, менә балалар үсә, кичкенә балалар шулай ук туйда була. Кайберләре татарча гомумән белми дисәк тә була. Минемчә Кичкенә балалар, Әйе, 5-6 яшьлекләр, анда да русча бәләкәй. сөйләшеп йөриләр, нитәләр, әтиәнисе татар булса да. Барып кайтмасын иде, барсы да рус теленә. Татар теле яшәсен иде дигән фикердә мин менә теге патриот дисәм дә була, үземнең туган телемне, үзем татар телемне. Кемдер әйтә, җитми ди дөрестән дә хәзер ди. Рус теленә татар ни җитеп бетми ди. Менә ничек әйтим? Татар рухы. Татар рухы җитеп бетми ди, әйе. Кайбер чагында туйлар менә шалтыраталар кешеләр, юбилейлар, шулай туйларга менә ди, элеккечә үтсен әле ул ди, менә теге күбрәк моңлы иттереп, күбрәк менә теге җырлы моңлы иттереп дим, әйтәм, ярар, кешегә гомумән ничек кирәк туйлар, мин шулай ясарга тырышам аны. Тискәре яклары. Тискәре якка килсәк, әйткәнемчә шул менә татар теле яшәсен иде. Татар теле үлмәсен иде ул. Әтиәни миңа менә ничек бирде татар телен. Мин дә шулай үземнең балаларыма дәвам итәсем килә. Аларга да шушы татар телен, татар мәдәниятен, татар моңын җиткерәсем килә. Әле үзең өйләнгәнме? Үзем әле өйләнмәгән. Димәк, үзең дә туй үткәрәсең бар алабыз. Үземнең дә туйларым ала берсе әле. Алда әле вакыт җиткәч өйләнербез әлбәттә. Инде сорыйлар, бик еш сорыйлар. Айнур, кайчан өйләнәсең? Өйләндеңме әле дип. Менә самый вакыт җиткергә тиештер.
теге басмыйча, нитмичә үзем шушы нигә стадияга килеп җитәсем килә. Әлбәттә, өйләнергә. Әле барысы да алда, әле шистеләр ала берсә алдадыр дип ышанып калам. Бик зур рәхмәт Айнур. Димәк, бүген Кызган таба шәлкемендә Кызган таба тапшыруында кунакта булды Айнур Сөләйманов, татар туйлары, татар бәйрәмнәре алып баручы һәм инде җырчы дип әйтергә була хәзер.